Әлеге матурлыкны бакча коллективы нәниләрнең төшке аштан соң йоклап алган вакытында да эштән соң калыпта тудырган. Хәзер дә менә сабыйлар тәмле төшләр күргән арада композицияга соңгы штрихлар ясала. Работу мы, конечно, здесь проделали колоссальную. Биредә күләмле эш башкарылды. Һәрберебез үз куллары белән дистәләгән таш ташып, шундый матурлыкны булдырды. Нәтиҗәдә үзебез дә шатланабыз, тәрбияләнүчеләребез дә, аларның әти-әниләре дә. Әлеге комплекс язгы җәйге чорда гына түгел, көзен һәм кышын да файдаланылачак. Республикада игълан ителгән экология һәм иҗтимагый киңлекләр елында яңа парклар сафка баса, искеләре төзекләндерелә. Ял итү урыннары арта. Хәзер Шишмәкәй балалар бакчасында тәрбияләнүчеләрнең дә үз ял итү урыны бар. Ул махсус проект нигезендә башкарыла. Наш творческий коллектив с активной жизненной позицией никак не... Актив тормыш позициясе булган безнең иҗади коллективыбыз экология елыннан читтә кала алмады. Нәтиҗәдә ачышлар сукмагыннан проекты төзелде. Аның максаты бакчада экологик мохит тудырып, нәниләрдә экологик культура тәрбияләп, балаларның һәм аларның әти-әниләренең экологик белемнәрен арттырудан гыйбарәт. Проектның беренче баскычы үтәлде. Альп тавы, ясалма сулык, күпер, тегермән барлыкка килде. Без аны бакча бизәлеше буларак кына түгел, балаларның белемнәрен арттыру өчен дә кулланачакбыз. Әйтик, тегермән янында ипи пешерү, аның каян килеп чыгуы турында, икмәк, он, игеннәр төшенчәләре турында сөйлибез. Тәрбиячеләр белдергәнчә, бу зур проектның башлангычы гына. Бакча территориясенең эстетик бизәлеше киләчәктә тагы да яхшырыр дип көтелә. Булачак композиция әлегә сер итеп саклана. Ә менә чәчәкләргә күмелгән участокны әти-әниләр үз итеп өлгергән. Кичләрен балалары артыннан килгән өлкәннәр биредә фотосессиялар уздырырга ярата икән.